Ялган документлар белән кредит алганнар ике түбән камлы алдау юлы белән 100 миллион сум акча үзләштергән. Экология таләпләрен үтәмәү өчен штраф шәһәрдә калдыкларны яндыру факты ачыкланды. Хуш киләсең, Нәүрүз! Түбән Камда халыклар дуслыгы бәйрәмен каршы алырга әзерләнәләр. Интер каналы үз эшен дәвам итә, сез яңалыклар тапшырын карыйсыз, студиядә Альбина Вәлиева, исәнмесез. Ялган документлар ясап кредит алалар һәм юкка чыгалар Түбән Камда яшәүче Хәйруллиннар гаиләсе әлеге схема буенча акча эшләмәкче була. Ире белән хатын банк системасын алдап 100 миллион сум акча үзләштерә. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Ләйсән һәм Марат Хәйруллиннар 2015 елда җиңел юл белән акча үзләштермәкче булалар. Сентябрь аенда хатын-кыз Сбербанкка кредит алу максаты белән мөрәҗәгать итә. Ул вакытта Түбән Камлы «Нафта Трейд» дигән фирма хуҗасы була. Хәзер ул ябылган. Кредит оешмасына Ләйсән ялган документлар тапшыра. Банк озак уйламыйча мошенник хатын-кызга 48 миллионга якын акча бирә. Әлеге мәгълүмат салым һәм коммерцияле сер булып санала. Шуңа күрә аның чынбарлыкка туры килүен тикшерү мөмкинлек юк. Алдау очрагы бары тик тикшерү вакытында гына ачыкланды. Ләйсәннең ире Марат Сбербанка 3 айдан соң мөрәҗәгать итә. Ул «Нефтегастрой» НК фирмасы директоры була. Безнең мәгълүмат чыганаклары белдергәнчә, документлар буенча әлеге оешма бүген дә эшли. Тик интернет челтәрендә күрсәтелгән адрес буенча без аны таба алмадык, телефоны да җавап бирми. Алдау юлы белән акча үзләштерүче гаиләнең гамәлләре бер елдан соң гына ачыкланды. Хәйруллиннар җитәкләгән фирмалар ялган булып чыкты. Тикшерү комитеты мошенниклык мәддәсе буенча җинаять эше кузгаткан. Хәзер тикшерү әлеге эшнең барлык нечкәлекләрен ачыклый һәм китерелгән зыянны каплау өчен чаралар күрә, ди Наталья Сәгыйтова. Хәзерге вакытта тикшерү эшләре бара, шаһитларны сораштыру башланды. Түбән Кам территориясында қолдықларыны яндыру факты ашықланды. Әлігі кадрларда көрінгенше, шәһәр метал базаларының бірсінде утиләштерілген машина яндырылан. Шыққан төтін білен зоралы мәдәлілер хауыға көтерілен. Бұ видеоны рейд борышында Татарстан экология һәм табиғат байлықлары министрлығын Камы Орияға территориал идәресі хызметкерләрі түшірген. Нәтижеде база жетекшісіне штраф салынған. Торбалар шереген батарейлардан да суыга төзүчеләр проспектындагы 23-нче йортында яшәүчеләр тузган җылылык системасына зарлана. Аның аркасында фатирларны су баса, тагын бер проблема капиталь ремонт. 64-нче елда уксовка баскан йорт җиде төзекләндерүгә мохтаҗ. Биредә балалар өчен уен мәйданчыклары да ношар хәлдә. Идарәче компания җитәкчеләре белдергәнчә, әлеге йортны 2019 елда узачак капиталь ремонт программасына кертергә планлаштыралар. Тик төгәл мәгълүмат әлегә юк. Түбән Камада Ак Ромашка акциясе узды. Аның кысаларында Үзәк базарда флюоромобиль эшләде. Ул туберкулезны гына түгел, үпкә рагында башлангыч стадиядә ачыкларга мөмкинлек бирә. Быел 16 кешедә әлеге авыру табылды, шуларның берсе бала. Хәзерге вакытта 174 Түбән Камлы хисапта тора. Бүген үз сәламәтлеге өчен кайгыртучы дистәләгән шәһәрдә флюорография үтә алды. Әйтергә кирәк, 24 мартта бөтен дөнья туберкулезга каршы көрәш көне билгеләп үтелә. Ак Ромашка әлеге авыруга каршы көрәш эмблемасы итеп сайланды. Бу якшәмбедә Түбән Камда Нәүрүз узачак. Ул халыклар дуслыгы бәйрәме буларак үтә. Бер мәйданда төрле милләт вәкилләре җыелып, җырлый, бии һәм сый нигъмәтләр белән бар халыкны сыйлый. Гадәттә Нәүрүз бәйрәме табынына нәрсә әзерләнә? Безнең төшерү төркеме үзбәкләр оешмасына кунакта булды. Йомырканы агын салалар, аны күпертерәләр. Потом анда бахсалалар. Үзбек кызлары Нәүрүз бәйрәмен әзерләнә, тәм-томнар пешерә, сүмәләк, түгәрәк тәбикмәк, самсам, аның нинди генә төрләре юк, мисал өчен менә монсы, тавык бутынан. Әлеге милли ризыкны күрше тирәк кызлар җыелышып төне буе кулдан ясый, алар матур булып пешә, әтәме телеңне йотарлык. Бу слоеный самса була. Обычно моны без бәйрәм көннәрендә әзерлибез. Бәйрәм табыны милли ризыктан сыгылып тора, ниләргә иминлек, уңышлар теләп үзбәк кызлары идәнгә төзелешеп ашый. Все вот молитвы читают, да, чтобы там все было хорошо, чтобы там у них тоже все получилось нормально. Нәүрүз язны каршы алу дигән аңлата, якшәмбе көне халык иҗаты йорты тирәсендә бәйрәм чаралары узачак. Төрле милләт вәкилләре җыелышып, җир бөюләр һәм үзләренең ризыкларын тәкъдим итәчәк. Көндезге сәгать 10-да концерт программасы башланачак. Бәйрәмгә барлык Түбән Камлыларны көтеп калалар.
Бүген Казан инновацион университеты бинасында мәктәп укучылары һәм студентлар өчен фәнни гамәли конференция узды. Ул безнең якташыбыз Михаил Казаков истәлегенә багышланды. Чарага ветераннар һәм Бөек Ватан сугышында катнашучылар чакырылды. Алар алдында урта һәм югары уку йортында белем алучылар тикшерү эшләре белән чыгыш ясадылар. Материаллар сугыш кырларында ятып калган солдатлар һәм җиңү китергән каһарманнарга багышланган иде. Әлеге конференциянең популярлыгы елдан ел арта, катнашучылар саны да күбәя. Ул үзе дә бик матур, зур, акыллы кеше иде. Аның янында басып торуда горурлык тудыра торган иде. Шуңа күрә кеше белән аралаша белгәнгә күрә анарга халык тартылды. Шуңа күрә сугыш ветераннары оешмасы безнең шәһәрдә бик зур мөһим урын алып торды. Ә хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Татарстан мөфтие Комил Самигулин 2 медаль белән бүләкләнде. Аның берсен Ярдәм милли ислам хәйрия фонды, икенчесен Россия югары суд каршындагы суд департаменты тапшырды. Республика мөселманнары башлыгына бүләкне Татарстанның суд департаменты идарәсе җитәкчесе Җәүдәт Салихов бирде. Ул Комил хәзрәткә ныклы сәламәтлек һәм уңышлар теләде. Дүрт сәнгать әхле Татарстанның отказанган артисты исеменә лайык булды. Бу исемлектә Республика халык уен кораллары дәүләт оркестры артисты Родик Васильев, Казан шәһәре филармониясының балет артисткасы Гөлнара Гыймаева, әкият Татар дәүләт курчак театры актеры Дилүс Хуҗа Ахмәтов, шулай ук Түбән Кама Татар дәүләт драма театры артисты Ноил Сәйфетдинов. Сургутта Нәүрүз бәйрәме узды. Монда күп төрле мөселман халкы яшәй. Бәйрәмгә башка дин кардәшләр дә бик теләп килде. Һәр халык үзенең милли ашларын, сәнгать бизәкләрен, музыка, уен коралларын һәм уеннарын тагын бер кат танытты. Әлеге чара чыннагынасендә дуслык бәйрәме булып узды. Иртәгә 23 март көне Түбән Камда җир сәгате акциясе узачак. Интер телекомпаниясеннән тыш әлеге чарага шәһәр администрациясе, Үзәк мәчет һәм башкалар да кушылачак. Җир планетасының киләчәгенә битараф булмаган һәр кем бу көнне кичке сәгать 9 яртыдан 10 яртыга кадәр утны сүндереп торачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы яңалык иде. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез, фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179073077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Мин Альбина Вәлиева сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Егерме дүртенче март көне Түбән Камда болытлы көн, кар яу көтелә. Көндез 2, төнле 6 градус салкын булачак. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 742 миллиметрын тәшкил итә. Киләсе атнада бераз җылытачак, дисе синоптиклар.